Йә Раббым, безнең тарафтан укылган Ясин, Мүлк, Фатиха сүрәләрен кабул кылып, әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Хәзерге минутта укылган Коръәннән булган әҗер-савапларын сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд алейһиссәлам, Адәм алейһиссәлам, Алар арасында килеп киткән барлык пигамбәрләр, әнбияләрнең рухларына ирештерсәң иде. Шулай ук һәммәбездән, һәрберебездән дәвам итеп яткан, үзеңнең хозурыңа иман белән күчкән мөселман кардәшләребезнең, туганнарыбызның, якыннарыбызның, әби-бабаларыбызның, әти-әниләрегезнең рухларын шат кылсаң иде. Шулай ук, йә Раббым Аллам, мәхәлләбездән дәвам яткан, үз хозурыңа белән күчкән булсалар, йә Раббым, Абдулла улы Шамил абыйның, Азат абыйларның, Муфтырахман абыйларның, Фуат абыйның, Марат абыйларның, Ильяс абыйларның, Наил абыйның һәм башкаларның рухларын шат кылып, каберләрен нурлы итсәң иде. Аларның дөньяда булганда кылган изге гамәлләрен риясыз иттереп кабул кылып, Каберләрен җәннәт бакчалары кылып, кыямәт көнендә каберләреннән изге кешеләр белән кубарсаң иде. Белеп яки белми кылган гөнаһларын, хаталарын киң рәхмәтең белән гафу итсәң иде. Йә Раббым, исән булганнарыбызга, барлыгыңа, берлегеңә ышанып, чын мөселманнар булып яшәргә насыйп итсәң иде. Изге Рамазан шәриф айларында тоткан Уразаларыбызны, укыган тәравихларыбызны, Коръәннәребезне, оештырылган ифтарларны, бирелгән хаер-сәдакаларыбызны һәрберсен кабул итеп, риясыз иттереп кабул итсәң иде дә, әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Йә Раббым, ил-көннәребезгә тынычлык, бәрәкәт, шатлык бирсәң иде, гаи-хәзрәтләрдән, бәла-казалардан, сугыш афәтләреннән имин кылсаң иде. Үзебезгә, балаларыбызга, оныкларыбызга тәүфик, һидаять бирсәң иде. Озын һәм хәерле, иманлы гомерләр кичереп, үз хозурыңа да Лә иләһә илляллаһ, Мөхәммәд Расуляллаһ дип кайтуыбызны насыйп итсәң иде. Тәкаббәләллаһу миннә вә минкум бирахмәтикә йә әрхәмер рахимин.